Сәлем дуслар, менің исемім Зилә, һәм бүген без янәдән сораштырырга булдык. Хәзер без башкалабызның иң танылган урыннарының берсе Иске Татар бистәсендә. Казан белән аңлашыла инде, аны белмәгән кеше юк. Татарстанның башка шәһәрләрен беләләр микән, таныйлар микән? Хәзер шуны тикшереп карыйбыз. Киттек. Исемнәрегез? Адиля. Камиль. Разиля. Давид. Эмиль. Диана. Булат. Булат абый дигән мисгә. Конечно. Кайсы шәһәр? Татнефть, Альмитск, наверное. Әйе, әлмәт, дөрес. Альметьевск. Әлмәт шәһәре. Лениногорск түгелме? Так, кая там безнең нефть бар? Әлмәт. Дөрес. Питер. Города Татарстана. Это Татарстан. Набережные Челны. Чуть-чуть неверно. Где у нас Татнефть? Альметьевск. Альметьевске. Да, правильно. Бу Алабуга. Алабуга. Илабуга. Блин, вообще без понятия. Не, бу чертово городище, кое микено. Бугульме? Елабуга. А, Так, Это этот остров, нет? Свияжские холмы. нет, но тоже и там есть. Я вообще не А. знаю. Свияжские холмы ходят в города? Ну, мы не включили пока что. А, вы не включили. Так, Это Болгар. это чертово городище это. Мгм. Где оно, как думаете, рядом с Челнами? Какой город у нас? Лабуга. Да, Елабуга. Ой, моны белмим. Шаллыдыр. Чулны. Шаллы. Дөрес, әйе, Түбәтәй Чалыныка. Бик танылган Яш Түбәтәй. Шаллы. Ну это точно набережные Челны. Да, әйе. Монда ике фотографиямда беренчесе. Монсы да шаллы. Нижнекамск. Нижнекамск. Кам тамагы. Һәм менә бу фотография. Нижнекамск. Әйе, дөрес. Лениногорск түгелме? Юк, Чаллыга якын шәһәр. Мен ул якларда йөргәнем юк. Нижнекамск, потому что химия промышленности. Так, химия. Это Нефтекамск. Нижний. Нижнекамск. Да. Я вообще не знаю. Бу, беләсез микән кайсы урын? Сан-Франциско. Yok şu. Бу Минзәләдәге Екатерина күпере. Bilmem bunusunu. Бу Минзәләдәге Екатерина күпере. Min anda Nizeli bildi bulmadım bir kaysın. Кая микән беләсезме бу күпер? Күпер шул Камы яклары. Бу Минзәләдә Екатерина күпере. Так. О, это Крым, это мост крымский. Да, почти. Это Мензелинск. Әйе, bu Храм всех людей. Arıkçıны. Yok. Казан әйе. Kazan. Bu Kazan. Әйе, дөрес. Казан. Монсы безнең Казанда. Это вы должны Это знать. Казань. Әйе, дөрес. И последняя фотография. О, Париж. Париж, конечно. Париж. Почти Осло. Париж на Мамадыш. Ne bilmem. В Париж через... Mumadiş. Mumadiş buldum. Кая микән? Дөрес. Тагын әйтәләр, в Париж через Вообще без Мамадыш. А, Так, Париж монда. Kurganım var, hatırlamıyorum. Әйтәләр, в Париж через... Mamadış. Әйе, дөрес, рәхмәт сезгә бик зур. Ә сүзегез кайсы шәһәрләрдән? Казан. Kazanlıkı. Bizim Avlarga da barıp yürüyorum. Монда шәһәрскилар безнең бар, бердиләр, рәхмәт сезгә бик зур. Rahmet. Дуслар, шуның белән сораштыруыбыз тәмам, һәм нәтиҗәдә нәрсә әйтәсе килә. Чынлап та Татарстан шәһәрләрен беләләр икән. Тик Минзәлә белән генә кичкенә проблемалар килеп чыкты. Так что Минзәләләр, әйдәгез үзегезнең күперегезне алга, Минзәләне алга. Һәм комментарийларда языгыз әле дуслар, сез кайсы шәһәрләрдән? Мин мәсәлән Әлмәттән. Ә сез? Һәм шуның белән сораштыруыбыз тәмам. Пока-пока.